Шуа торган таулар. Таулар үзенә бер төрле кабатланмас матурлыкка ия. Тау күренеше һәр вакыт таң калу һәм соклану хисе тудыра. Үзләренең биеклекләре аркасында алар безгә нык, бер кайчан да үзгәрми, иң мөһиме бер кайчан да бер каяда хәрәкәт итми кебек тоела. Әмма күптән түгел генә галимнәр бөтенләй киресен исбатлый алган. Тик башта карыйк әле. Изге Коръәндә бу хакта нәрсә әйтелә? Ән-Нәмл сүрәсенең 88-нче аятында булай диелә: Тауларны күрерсең дә, аларны урыннарында торган нәрсәләр дип санарсың. Хәлбуки алар болытлар йөреше кебек йөриләр. Күргәнебезчә, изге Коръән безгә тауларның хәрәкәтчәнлеге турында сөйли. Хәзер әйдәгез, хәзерге фәнгә мөрәҗәгать итик. Билгеле булганча, таулар җир өстлеген үзгәртеп кору нәтиҗәсендә формалаша. Алар һәр вакыт үзгәреп торалар яки җимереләләр. Алар еш кына җир кабыгының тектоник плитәләре хәрәкәт иткәндә барлыкка килә. Әкрен генә хәрәкәт итә торган литосфера плитәләре өслегендә горизонталь катламнар рәвешендә таулар хасил була. Тау плитәләре бәрелешкәндә төрле зурлыктагы җирчыклар хасил була. Таулар җир тетрәүләр еш булган районнарда, литосфера плитәләре тоташкан урыннарда хасил була. Алар таралган урыннарда башка ясалмалар, рифт тигезлекләре барлыкка килә. Плитәләр бер-берсенә үрмәләп барган районнарда җирчыклар формалаша. Континенталь плитәләрнең хәрәкәт итүе турында беренчеләрдән булып немец галиме Альфред Вегенер әйткән. 1912 елның гыйнвар башында ул континентларның үткәне һәм аларның хәрәкәтләре турындагы карашлары белән Германияның геология ассоциациясе докладында уртаклаша. Тикшеренүче фикеренчә, кайчандыр материклар Пангейга суперконтинентын төзегәннәр. Соңыннан ул бүленә һәм ваклана. Ул башлангыч палеоз вакытында җирдә ике зур материк, Лавразия һәм Гондвана булган дип фаразлый. Лавразия хәзерге Европа, Һиндстан һәм Төньяк Америка территорияларын үз эченә алган төньяк материк. Көньяк материк Гондвана Көньяк Американың, Африканың, Антарктиданың, Австралияның һәм Һиндстанның хәзерге территорияларын берләштергән. Гондвана белән Лавразия арасында зур култык сыман беренче диңгез Тетис урнашкан. Җирнең калган киңлеген Панталас океаны биләп алган. Материкларның дрейф идеясы галимнәр тарафыннан дөнья картасында континентларның сызыгын чагыштырганнан соң туа. Ул борынгы материкларны реконструкциялый һәм үз карашын раслап, җыелган геология, геодезия, геофизик һәм башка дәлилләрне китерә. Материкларның хәрәкәтен ул җирнең әйләнүе, шулай ук кояшның һәм айның тарту көче белән аңлата. Кары җир массивларының, мәсәлән, Европа һәм Африканың якынаюы, Декан белән Азияның бәрелеше бу өлкәләрдә тау массивлары барлыкка килүгә сәбәп булган. Әмма Вегенер теориясе расланганчы берничә дистә ел үтә. 20-нче гасыр уртасыннан башлап галимнәр җир мантиясын тикшерү, аның эчендәге матдәләрне күчерү һәм океан сыртлары буйлап магнит аномалияларын өйрәнү белән шөгыльләнә башлыйлар. Геологиядагы яңа ачышлар Вегенерның һәм элгәре галимнәрнең фаразларын раслый, литосфера плитәләре хәрәкәте теориясе нәтиҗәдә испатлана һәм гомуми танылу ала. Таулар барлыкка килү бик озак процесс. Чөнки плитәләр елына берничә сантиметр тизлек белән генә хәрәкәт итә. Алар әкрен үсә. Җир кабыгының актив хәрәкәтләнүе нәтиҗәсендә таулар гаять зур биеклекләргә кадәр үсә. Тау ясалу процесслары тукталмый. Континенталь плитәләр берләшкәндә
мантия матдәсенә караганда кабыгы җиңелрәк һәм шуның нәтиҗәсендә аңа чума алмый. Коллизия процессы була. Коллизия барышында бәрелешә торган континенталь плита кырыйлары ваклана, тигезләнә һәм бу катлаулы җыерчыклы тау корылмалары үсешенә китерә. Мондый процессның гади мисалы булып, Индостай һәм Евразия плитәләре бәрелеше нәтиҗәсендә гаять зур тау системалары үсеше булып, Хималай һәм Тибет таулары тора. Гаҗәп булып күренергә мөмкин. Әмма океан төбендә дә таулар бар. Океаннар капламы астында Урта Атлантик сырт калкып тора. Биеклеге берничә мең метрга кадәр булган башка күп кенә таулар да бар. Алар шул ук алгоритм буенча барлыкка килгәннәр. Хәзер сорау да бирергә мөмкин. Континенталь плитәләрнең хәрәкәт итүе, тау сыртлары барлыкка килү турында кешелек дөньясы күзаллауларга ия булмаган вакытта, 7нче гасырда изге Коръәндә мондый мәгълүматлар каян килгән? Тауларны бар кылучы Аллаһы Тәгалә түгел икән. Ул чакта изге аятләре аша кешелеккә сөйли алыр идеме?